һәрбер халыкның ата-бабасыннан калган, борынгыдан безнең көннәргә кадәр сакланып килгән шөгыле, гореф-гадәтләре, уеннары бар. Милли көрәш безнең өчен шундый мирас. Татарлар тапшыруында яңа сәхифә, көрәшчеләр. Һәр атна сайын без сезне татар көрәшенә бәйле күп кенә кызыклы фактлар һәм төрле чор батырлары белән таныштырырбыз. Бүген икенче чыгарылыш. Татар авылларында гасырлар дәвамында милли бәйрәм, сабан туйлары үткәрелеп килгән. Ә шул бәйрәмнең төп бүләген тәкәне алган батыр ел дәвамында халык теленнән төшмәгән. Ә сезнең батырга ни өчен нәкъ менә тәкә биргәннәре турында уйлаганыгыз бармы? Тәкә бик борынгы заманнарда ук уңыш, үрчү символы булып саналган. Ул җир эшкәртү, иген игүгә бәйле табыну культы. Аның кәкре мөгезе төрки халыкларда кояш, яз символы белән бәйле. Бу Иран халыкларында да шулай. Ә борынгы Мисырда тәкә кояш алласы дип каралган. Көрәш мәйданында күп еллар дәвамында бел алышкан батырлар инде алган тәкәләренең түгел сонында белмидер. Ә менә безгә шул пәһлеваннар белән танышу комачау итмәс. Бүген сүзебез Чабаталы батыр, Әтнә якларыннан булган көрәшче Хафиз Бәрәзә турында. 1887 елда 16 яшендә ул көрәшеп әтисен егә. Бу хәбәр ул чакта сабантуйларда мәйдан тотучыларның йокысын качырган. Аның белән бәйле истәлекләрне "Без көрәшле халык" дигән китабында Илдус Илдарханов та искә ала. Казанда моңа каршы чыгаралар Питердан килгән атаклы бер көрәшчене. Тимер батыр дигән. Аның бил кайыш урынына хәтта чылбыр бәйләп көрәштерә тора булалар. Теге Питердан килгән пәһлеван карый да моңа, аягында чабата, узын күлмәк, буйвыштан әйтә: "Хо, Чабаталы батыр" ди. Чыгалар, Чабаталы батыр белән көрәш башлыйлар. Озак йөриләр, шуннан бүтән көчен куеп, тегене җирдән күтәреп алып, ах дип аркытканда, хәтта Хафиз абзыйның ул вакытта түше сынап чыга. 1941 елда Татарстан оешуга ничәдер ел хөрмәтенә үткәрелә беренче мәртәбә республикада Татарстан чемпионаты. Һәм шул елны 40 яшьлек Хафиз бабай чемпионнар арасына кереп, үзенең исемен тарихка язып калдыра. Батыр даны ил телендә көч, тәвәккәллек, җитезлекнең бер бөтенлеге ул көрәш.